Чыгарылышыбызны республикада нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итик. Юллар яхшырган сайын андагы фаҗигаләр да арта. Шәһри-Казан газетасындагы язманы укыганнан соң шундый фикергә киләсең. Моны дәлилләр өчен берничә сан китерү дә җитә. 3 ай ярым вакыт эчендә генә дә республика юлларында 85 кеше һәлак булган. Бу узган ел белән чагыштырганда 29 тапкырга күбрәк дигән сүз. Әлбәттә, сәбәпләрнең беренчесе шәп машиналарның тизлекне чамасыз арттыруы. Һәлакәтләрнең 20% руль артында йоклап китү яки онытылу белән бәйле икән. Әлегә бу сәбәпләр белән көрәшнең нәтиҗәле усулларын таба алмыйлар юл хәрәкәте иминлеге идарәсендә. Димәк, Аллаһка тапшырырга һәм үзебезгә сакланып иргә генә кала. Кунак көткәндә итәк җиннәрне җыю, алыштыру, җыештыру безнең халыкның канында. Быелның октябрендә Казанда үтәсе БРИКС илләре саммитына әзерләнү дә тулы эшенә бара. Кала юллары төзекләндерелә, кунакханәләр, юл кичүләре төзелә. Моның өчен федераль казнадан 2,5 миллиард сум акча да бүлеп бирелгән. Кунак килә дә китә, төзелгән һәм төзекләндерелгәннәр үзебезгә кала дип сөйник. Тиздән май бәйрәмнәре. Ана инде җәйге ялга да күп калмый. Быел кайларда ял итү кесәгә сукмаячак. Төркиядән тыш тагын кайларга барырга була. Россиядә, Татарстанда туристларны нәрсә белән алдырырга җыйналар. Отан Татарстан газетасы хәбәрчесе шушы сорауларга җавап эзләгән. Белеп туру ярый, ләкин бабайлар әйтмешли, юрганыңа карап аягыңны сузасың инде. Газета тагын бер күңелгә тия торган проблемага багышланган язма бастырган. Әни мамы булмасын өчен әти-әни нишләргә тиеш? Гомумән, бала татарча сөйләшмәгәнгә кем гаепле дигән сорауга җавапны язма ахырындагы таблицадан да күреп була. Үзебезгә шундый диагноз куя алгач яшибез әле диясе килә. Хәзер исә биегебез Тукай әйтмешли инде эшлик саф, ачык күзләр белән чын аң белән. Тормышыбызда үзгәрми торган кыйммәтләр күбрәк булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.